أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр, Аллаһ Субхану ва Тәгалә хәерле тормышлар насыйп итсен. Аллаһ Тәгалә Я Расулуллаһ ди Коръәни Кәримдә Ва иза сәәләкә гыйбади ва ясәлүнәкә анис сәә. Ягъни синнән, синнән я Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм кыямәт көне турында сөйлиләр, сорарлар ди. Кыямәт көне кайчан булачак, нинди рәвештә булачак дип әйт аларга. Аның турындагы мәгълүмат, белеме бары тик Аллаһы Тәгаләдә генә. Чөнки Аллаһ Субхана Тәгалә Галим, Ул гына белүче. Кыямәт кайчан булачак, ни рәвештә булачак, нинди вакытта төгәл килеп җитәчәкне беркем белми. Иллә мәгәр беләбез, Аллаһы Тәгаләнең үзенә иман китерергә кирәк, шулай ук инде фәрештәләренә, Китапларга, ягъни пәйгамбәрләр белән килгән китапларга, пәйгамбәрләргә иман китерергә кирәк. Кыямәт көненең булачагына иман китерергә кирәк. Шулай ук инде тәкъдиргә, хәерлесе дә, начары да Аллаһы Тәгаләдән дип, бәхетле булу да, бәхетсез булу да Аллаһы Тәгалә тарафыннан билгеләнгән. Һәм инде үлгәннән соң яңадан кабердән терелүгә. Кыямәт көнне Аллаһы Тәгалә каршына басып, мәхшәрдә Аллаһы Тәгаләгә хисап биргән вакытта терелүгә иман китерәбез. Шунда шуның берсе кыямәт көне турында. Ягъни һәр нәрсәнең башы бар, һәр нәрсәнең ахыры бар. Аллаһы Тәгалә Коръәни Кәримдә дә куллу ман галәйһа фан ди. Һәрбер нәрсә бу дөньяда сез күрә, ишетә, тоя, сиземли торган бөтен нәрсәнең башы бар, Ахыры бар. Вә ябка вәҗһу раббика зул җәләли вәл икрам. Аллаһ Тәгаләнең генә җәләләте, Аллаһ Тәгаләдән башка бөтен нәрсә фани, Аллаһ Тәгаләнең генә җәләләте генә бакый, ягъни мәңгелек. Аның башлангычы да юк, ул әзәли, һәм аның бетүе дә юк, ул әбәди. Аллаһ Субхана ва Тәгалә әзәли һәм әбәди. Ягъни башлангычы юк аның һәм ахыры юк. Бөтен башка нәрсәләрнең, ул бар кылган мәхлукатларның бөтенесенең башы бар, башлангычы бар, ахыры бар. Белер өчен, мәсәлән, безнең үзебезнең кечкенә кыямәтебез бар. Кечкенә кыямәт ул кешенең үлеме. Без бу дөньяга килдек, бу дөньядан китәчәкбез. Үлгәч ана җан чыга башлагач, баш аерым бер якка салынып төшә, куллар икенче якка салынып төшә, аяклар өченче якка салынып төшә, гәүдә үзе шәлперәеп кала. Шуның кебек Аллаһ Субхана Тәгаләнең бар кылган бу дөньясы да 18 мең галәм ди әнә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи 18 мең галәмгә рәхмәт буларак җибәрдек ди бөтен каинаткә. Каинат димәк, ягъни бөтен бар булынган нәрсәгә рәхмәт буларак җибәрдек ди. Бу Аллаһ Тәгаләнең бөтен бар булган бөтен нәрсәсе, шулай ук күк үзенә күрә бер кешенең башы салынып төшкән кебек салынып төшәчәк, җир аяклар буларак үзенең теге аяклар икенче якка салынып төшкән кебек шәлперәеп калачак. Кояш, йолдызлар коелачак. Әнә Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә бит. Изәс-сәма'у инфатарат. Әнә күкләр жарылып киткәч, ул күкләрне без бер эскәтерне тартып алып, бөгәрләп бер чатка ыргыткан кебек ыргытырбыз, бөтен йолдызлар, кояш, ай коелыр, өстәл өстендәге бөтен нәрсә коелган кебек, ди. Менә шушының кебек, адәм баласы ничек бу дөньядан үлгәненә карыйбыз да, нәкъ шундый ук галәм дә, без белгән дөнья галәме дә, ул инде бөтен Аллаһы Тәгаләнең бар кылганы да шушылай юкка чыгачак. Безнең җаныбыз бар, Аллаһы Тәгаләнең бер нур кыйпылчыгы, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи нурыннан яратылган, әнә Дакаикул әхбарда Аллаһы Тәгаләнең шушы ничек яратканын күрсәтә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи сөйли, Сөюти хәзрәтләренең хәдисләреннән, сахих хәдисләреннән китереп. Аллаһ Тәгаләнең нурыннан Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм яратылганнан соң, менә бер тапкыр тирләде. Анда алты тамчы тир тамды. Безнең аңлавыбызча тир түгел ул. Нур безнең тирләгән кебек тирләми, ләкин нур тамчылары булды. Алты тамчы нур булды шундый. Дүртесе, дүрт хәлифә, Әбу Бәкр әс-Сиддыйк, Гомәр ибн Хаттаб, Госман ибн Гаффан һәм Гали әл-Мортаза. Берсеннән гөл чәчәге, роза дибез инде без аны урысчалатып, гөл чәчәге чыкты да, икенчесеннән дөге бөртеге чыкты. Бар булды дөньяда. Чыкты дип әйтүебез, бар булды. Аннан соң тагын Аллаһ Субхана Тәгалә тагын шул миръәтүл хәя дигән оялчанлык көзгесен тагын каршысына куйды да шушы нурның тагын тирләде. Шуның әнә борын тиреннән пәйгамбәрләр килеп чыкты, фәрештәләр, әүлиялар, кашыннан, мәсәлән, инде калганнарын сөйләп тормыйбыз, кашыннан пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләмнең өммәте, мөэмин мөселманнар, Аллаһ Тәгаләгә иман китергән бәндәләр. Тир бөртеге кебек, шушы нур бөртекләре булдык. Безнең эчебездә дә шушы җан дигән төшенчә, Аллаһ Тәгаләнең бер нур бөртекләре. Әнә шул нур бөртеген ала да Аллаһ Субхана Тәгалә, бая әйткәнчә, баш бер якка салынып төшә, аяклар икенче якка, гәүдә өченче якка. Дөньяда да шундый ук бер нур бар. Аллаһ Субхана Тәгалә шул дөньядагы, каинаттәге, бар булган бөтен нәрсәдәге нурны ала, ягъни җанын ала. Кыямәт җитә. Ишелә башлый. Чөнки адәм баласы да менә җөргәндә, ул бит инде аны җан тотып тора. Җан булмаган кешене без беләбез, бигрәк тә без мәетләргә барабыз, күрәбез, теге кешеләрне җуабыз, үлгән кешеләрне, аларны озатабыз. Аның бер нәрсә, кулын да тота алмый, башын да тота алмый, аягын да тота алмый. Ни өчен? Эчендәге җан дип аталган Аллаһ Тәгаләнең бер рәхмәте юк, нуры юк. Дөнья да шулай ук. Дөнья да шулай ук. Аллаһ Субхана Тәгалә аннан нурын алды исә, яшәтә торган нурын, ишелә дә төшә. Ишелеп төшеп әнә адәм баласы әкрен генә ничек чергән кебек, кабергә куйгач әкрен генә тәне череп бара, череп бетә. Дөнья да шулай тузып бетә. Ләкин анда ничек тузуы, Аллаһ Субхана Тәгалә ничек туздыра, анда вакыт төшенчәсе булмый. Кинәттән була дип әйтеп булмый, озак була дип әйтеп булмый, чөнки анда кояш та юк, ай да юк, без саный торган вакыт төшенчәләре юк. Бер тоташтан була дип әйтәбез без аны. Бер тоташтан. Күпме вакыт алганын билгеле юк, вакыт юк. Шуңа күрә ул вакытта әнә күкләр дә җарылыр, кояш та ишелеп төшәр, йолдызлар да коелыр, җир дә, хәтта бөтен дөньядагы изгелек эшли торган бәндә изгелегендә катып калыр. Беренче сур өрелүгә, явызлык, кабахәтлек эшли торган кеше явызлык эшләгән, гөнаһ эшләгән җирендә катып калыр. Һәрберсе шул килеш торгызылыр кыямәт мәйданында. Хисап алган вакытта изгелектә калган булсаң, изгелек эшләгән рәвештә торгызылырсың, кабахәтлектә, гөнаһ эшләгән вакытта шушылай сурның өрүенә, тавышына эләккән булсаң, кабахәтлек эшләгәнең белән тергезелерсең кабереңнән, ди. Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә. Шуңа күрә без гел изгелек эшләргә тырышабыз. Намаз белән, дога белән, Аллаһ Тәгаләгә зикер, тәсбихләр белән, Коръән укыйбыз, әнә сөхбәтләр тыңлыйбыз. Һәр, һәр нинди шушының ишләрне белән эшлибез. Кыямәт көне. Һәр нәрсә үтәчәк. Әнә теге Сөләйман галәйһиссәламнең йөзеге кебек. Бу да үтәчәк дигән бер бал йөзеге була бит, йөзегенең эчендә язып куелган. Бу да үләчәк, бу да үтәчәк ди. Бу да үтәчәк, шатлыклы вакыт та үтәчәк, кайгылы вакыт та үтәчәк. Дөнья да үтәчәк, гомеребез дә үтәчәк, бөтен нәрсә үтәчәк. Шушының алдыннан кечкенә, кече кыямәтнең билгеләре бар. Кыямәтнең кече билгеләре бар һәм кыямәтнең олы билгеләре бар. Кече билгеләреннән, мәсәлән, гыйлем санга сугылмас. Галимнәр урынына наданнар килеп, наданнар хөрмәткә лаек була башларлар, аларны галим дип йөртә башларлар, надан кешене. Шулай ук инде хатын-кызлар идарә итә башларлар, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә бит, сез Ирләр, гаилә башлыклары, санга сугылмаячаксыз, ди. Ул вакытта бергә эшләрегезне киңәшеп эшләү юк, хатыннарыгыз сүзе белән йөри башларсыз, ди. Ул да, әнә, теге Һарун әр-Рашид вакытында Хәлифә булган вакытта әйтә бит, минем хәлифәм дә вәзиренә әйтә, бер хатынына буйсынмый торган бер кешене эзләп тап, ди, бер ир-атны, шуңа яки сайлап алсын, ди, яки кара айгырны, яки ак айгырны бирәм, ди, бүләк ит, ди. Теге иң яхшы айгырларны инде. Бөтен дөнья буенча йөри, таба алмый. Хәлифәлек буенча йөри вәзире, таба алмый. Ул вакытта ук инде. Бөтенесе хатынына буйсына, ирләр. Буйсынмыйча чараң юк. Шуннан соң бер гаиләгә килеп керә, арап талып инде сусаган була, суыгыз юкмы дип бер өйгә килеп керә дә, анда нәрсә бер кечкенә генә хатын тегендә савыт-саба җуа, ире бер пәһлеван, көрәшче, бер баһадир. Син ди хатыныңа буйсынасыңмы, юкмы ди тегенәргә әйтә. Теге бугазыннан тотып ала вәзирнең дә. Аңладым, аңладым, буйсынмыйсың икән ди. Менә ди хәлифә әйтте ди, син беренче, беренче ир ди, мин сине күрдем, хатыныңа буйсынмыйсың икән ди. Менә хәлифә әйтте, кара айгырны сайлап аласыңмы, яки ак айгырны сайлап аласыңмы? Сайла, ди. Ак айгырны сайлап алам, ди. Хатыны чәчрәп чыга, син, дивана, аңкы, аңкы-тиңке, ахмак, кара айгырны сайлап ал, башың эшләми, дип. Ярар, ярар, хатын, ярар, ярар, кара айгыр, синчә, синеңчә булсын. Ә, юк икән, ди. Булмады икән, ди. Әнә Пәйгамбәребез салләлләһу галәйһи вә сәлләм әйтә, сезнең җир астында булуыгыз хәерле яки җир өстендә булуыгыз хәерле. Кайсы вакытта хәерле булыр, ди, шулай, ди. Сәхабәләр әйтәләр, Аллаһы Тәгалә һәм аның Расуле белә, ди. Менә әгәр дә сез эшләрегезне киңәшеп эшләсәгез, Байларыгыз юмарт булса, җитәкчеләрегез гадел булса, җир өстендә яшәвегез хәерле. Эшләрегезне хатыннарыгыз җитәкләп бара торган булса, хатын сүзенә колак салып йөри торган булсагыз, һәрбер эштә. Шулай ук инде байларыгыз саран булып, җитәкчеләрегез залим булса, ул вакытта кабердә ятуыгыз хәерлерәк, ди. Шуның кебек наданлык, хәтта инде наданлык галимлек булып саналыр. Наданлыкта, әнә күрәбез, бүгенге көндә андыйлар бар, надан кешеләр галим булып үзләрен хис итеп йөриләр. Әллә нинди дәрәҗәләргә менәләр. Икенче тагын бер залимнәрдән куркып ди мөэмин мөселманнар. Аларга хөрмәт күрсәтергә тиеш булырлар ди. Аларда аларга зарары тимәсен өчен. Әйдә, теге усал, явыз бер бәндә бар, зарары тимәсен анарга, анардан безгә. Хөрмәт итик шуны, шунда әзрәк бирик, ашатыйк, шунда бераз чәй эчертик тә, китсен генә моннан, дип шушылай йөри башларсыз, ди. Туры әйткән, дөрес сүз сөйләгән кеше хөрмәткә лаек булмас, аны һәр җирдән куарлар, һәр җирдә дә аны мыскыл итәрләр, ди. Гаиләдә хөрмәт калмас. Дәюсләр артыр, ди. Дәюс дигән сүз, үзенең хатыны белән берәрсе кочаклашып яки зина кылып торган вакытта җылмаеп карап тора торган ир-атка әйтәләр. Яки шуңа риза булган. Әнә дәюснең башлангычы, чыгарып җибәрәсез урамга. Әнә хатыннарыгызны, кызларыгызны, башлары ачык, ярым шәрә яки бөтенләй шәрә килеш. Бу ирләр дәюс булды, ди. Дәюснең иң куркыныч дәрәҗәдәге бер нәрсә инде ул. Аллаһ Субхана Тәгалә каршында иң түбән дәрәҗәдәге булган бер адәм баласы. Шушының ише нәрсәләр бик күп булыр, ди. Кеше хөрмәткә лаек булмас. Әти-әни хөрмәткә лаек булмас. Хатынга буйсынып, өйдәге, өйдәге гаилә хуҗасы хатынының сүзен тыңлап, әтисен, әнисен рәнҗетер, ди. Кыйнар, үтерер. Кешене үтерү бер нәрсәгә дә тормас. Кешене үтерерләр дә, үтерү, үтерүе әйбәт булды әле моның, дип әйтеп сөйләр, сөйләй башларлар, ди. Шуның белән мактанырлар. Кешеләрне үтерерләр, кешеләрне үтерү белән мактанырлар, мин фәлән кадәр кешене үтердем, фәлән кадәр кешене үтердем. Әйтерләр, мин ислам өчен шушыны эшлим дип, дин өчен шуны эшлим дип әйтүчеләр артыр. Бу кече кыямәтнең һәм анда бер ундүртләп, унбишләп шушындый билгеләре бар. Олы билгеләре, әлбәттә, кыямәтнең инде әнә кояшның Көнбатыштан чыгуы, мәгърибтән чыгуы, Дәҗҗалның чыгуы, Мәсих Гайсәнең җиргә иңүе, шулай ук инде әнә ут чыгуы, Йәмән тарафында ут чыгып, бөтен халыкларны, җир йөзендәге халыкларны, бөтенесен, бөтенесен бер җиргә туплар ул. Шул уттан куркып бер җиргә тупланырлар да, шул вакытта Аллаһ Субхана Тәгалә әнә Әҗүҗ-Мәҗүҗләр чыгырлар, һәм шушының ише олы галәмәтләр бар. Иң куркынычлары. Кыямәт сәгатен беркем дә белми. Иллә мәгәр Аллаһ Субхана Тәгалә генә белүче. Кемдер әйтә, уникенче елда да булачак дигәннәр иде, булмады. 2000 нче елда да булачак дигәннәр иде, булмады. Кемдер тагын берәр вакыт әйтсә, менә шушындый вакытта булачак дип әйтсә, шулай ук булмаячак, чөнки Аллаһ Тәгалә генә белүче. Аллаһ Тәгаләдән башка бу мәгълүмат билгеле түгел. Анарга үзенә генә билгеле. Безнең эшебез нәрсәдә? Без көтәбез һәрвакыт. Иртәгә була, бүген була, иртәгә була, бүген була, иртәгә була. Ничек көтәбез? Һәрдаим гыйбадәттә. Һәрдаим намазыбызда, Тиешле биш вакыт намазыбыз бар, булдыра алсак нәфелләребезне укыйбыз, уразалар тота алсак, тиешле Рамазан уразасы бар, анардан тыш тагын нәфел уразаларын тота алсак, тиешле садакаларыбыз бар, зәкят, анардан тыш нәфел садакалары бирә алсак, Һәм инде, һәм инде гел изгелек, изгелектә тырышырга кирәк. Чөнки, җә бүген, җә иртәгә, Алла сакласын, кыямәт җитәр дә, без кабахәтлек эшләгән булсак, кабахәтлек вакытында тотылып калырбыз, Алла сакласын. Шул вакыт, шул килеш тергезелербез Аллаһы Тәгалә каршында. Ничек оялып басып торырга туры килер аннан соң. Һәм инде тагын бер нәрсә, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләмнең бер шатлык, безне шатландыра торган бер нәрсә бар. Дөньяда Аллаһ, Аллаһ дип әйтә торган, ихлас күңелдән Аллаһ сүзен әйтә ала торган бер генә кеше булганда да әле кыямәт җитмәячәк, ди. Һәрдаим Аллаһ, лә илаһә илляллаһ белән йөрергә куша. Аллаһ Субхана Тәгалә һәрберебезне дә иманнан аермасын, һәрберебезгә дә хәер-ихсан насыйп итеп, тормышларыбызга бәрәкәт бирсен. Кыямәттә дә, Аллаһым Раббәнә, Үзеңнең дидарыңны күрүебезне насыйп ит, җәннәтләреңдә шатланырга насыйп ит. Раббәнә әтинә фид-дөнья хәсәнәтә вә фил ахирәти хәсәнәтә вә кина азабаннар. Аллаһу әкбәр.